Сен білесіңме? Сөзліктен білдім қарап, ай-хай, дуслар, іш харап. Ңынан башланып кеткен, сөз бізде гел юқ екен. Хәрефләрне бутама. Кояш. Кояш сүзенең бер көнне хәрефләре таралган. Кояш кинәт юкка чыккан, бөтен дөнья каралган. Сүз эчендә сүз буламы? Таяк. Бабай тикмәгә таянмый таяк. Таяк эчендә бар икән аяк. Бишек, чәчәк, май, хат, бакча. Җиләк эчендә нинди сүзләр бар? Бишек сүзе эчендә ишек сүзе бар. Чәчәк сүзендә чәч сүзе бар. Май сүзендә ай сүзе бар. Хат сүзендә ат сүзе бар. Бакча сүзендә акча сүзе бар. Җиләк сүзендә җил һәм иләк сүзләре бар.